радиосы. Hürmetli radyo tыңлаучыларыбыз, Assalamu алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Тормыш алифбасы тапшыруын башлап җибәрәбез. Бездә кунакта Ильяс Халиков. Бүгенге көндә кыямәт хакында бик күп төрле фикерләр йөри. Ильяс әфәнде, сез бу хакта ни уйлыйсыз? Ахыр заман җитә диеп, юрыйбыз елгын барын. Аллаһ белә башкалар юк, кыямәт кайчанлыгын. Ике бармак арасыдай безнең үткәргән гомер, соңга калмай исән чакта. Әй бәндәм иман китер, тәүбә белән иман белән, үтсә иде гомерләр. Аллаһтан башка илаһ юк, дип кабатлый күңелдән. Билгеләре кыямәтнең безне бу көнгә илтер. Аллаһтан кичерү сорап, әй бәндәм иман китер. Адәм баласын соңгы юлга туганнары байлыгы һәм кылган эш гамәлләре узатыр. Алдагы икесе кайтып китер, үзе белән эш гамәлләре генә калыр. Моның белән дөнья бетмәй, әле башлана гына. Кеше кыямәт алдыннан барлык гамәлләре тына. Тора таш булып капласа, шалтаяс күкнең йөзен. Ниләр дип җавап бирербез, кыямәт җитсә бүген. Тәүбә белән иман белән, үтсә иде гомерләр. Аллаһтан башка илаһ юк, дип кабатлый күңелдән. Билгеләре кыямәтнең безне бу көнгә илтер. Аллаһтан кичерү сорап, әй бәндәм иман китер. Ышандым мин Аллаһ Тәгаләнең барлыгына һәм берлегенә, аның фәрештәләренә, китапларына, пәйгамбәрләренә, кыямәт көненә. Тәкъдирнең яхшысы да, яманы да Аллаһтан булуга, үлгәннән соң терелүгә. Уйлан көндән инде яхшы, ни гамәл кылдың ялыгыш. Без туганчы маңгайларга язылган диләр язымыш. Бер ырылыктан һәммәбездә Аллаһ каршына баса. Җәннәт җәһәннәмгә юлны без сайлыйбыз ләбаса. Тәүбә белән иман белән, үтсә иде гомерләр. Аллаһтан башка илаһ юк, дип кабатлый күңелдән. Билгеләре кыямәтнең безне бу көнгә илтер. Аллаһтан кичерү сорап, әй бәндәм иман китер. Я Раббым, үземне, әти-әниемне, иман китергән барлык кешеләрне кыямәт көнендә ярлыка. Әй бәндәм иман китер.